1 сентябрь якынлашкан һайын баланан уңышлы укусы яһарга вәгъдә иткән оешмалар ныгырак кызыктыра, ә рекламаға көчлерәк тәэсир итә. Укуга һәм уңышка төп игътибарды юнәлтеп, балаларны нимәгә өйрәтергә онытабыз. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияда Гөлсемә Эштанова. Программабыздың кунагы педагогика фәннәре кандидаты Мифтахетдин Акбулай исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университеты доценты Гөлсәсәк Сибаева. Һаумыгыз. Гөлсәсәк Мөбәрәковна, шундай һүз бар икән игътисадчыларның, әгәр дә тәкъдим бар икән, димәк, ихтыяҗ да бар дип. Әгәр дә бына шундай баланнан уңышлы укусы яһарга, гений яһарга вәгъдә иткән мәктәпләр күп икән, Өфөлә генә улар. Кайда карама, күрергә мөмкин, әйтәйек, мисалга Өфөне генә алһак. Димәк, балаларын шул мәктәпләргә, шул оешмаларга бирергә теләүче ата-әниләр дә күп. Сәбәбе нимәлә һәдәңсә шундай күренештең? Һәрбер көндең, һәрбер замандың үзенә күрә талаптары һәм шул талаптарга яраклашырга тырышкан кешеләр була бит инде. Әлеге осырды без алһак, безнең балалар әлеге көндә ысынлап та ике юнәлеш эчендә үскән һәмәк тоела. Уларның береһе, мәсәлән, балалар безнең һәрсак уңышлы, тик 5кә генә укырга тиеш, яисә ниндидер һөнәргә, ата-әсәһе теләгән бигрәк тә һөнәргә ия булырга тиеш дигән безнең фикер яшәп килә. Әмма ләкин мәктәптәр һәйбәт булганда ла, укыту торышы ла, тәрбия эше лә бик яхшы булган осракта ла, баланың үзенең күңелендә һәм уның халәтеннән килерлек мөмкинлекләр булмаһа, был ниндәй генә мәктәп булуына карамастан, ниндәй генә яхшы ата-әсә я укытучы булуына карамастан мөмкин түгел дип әйтер инем. Шуңа күрә мәктәптәр әлбиттә талаптарга яраклаша, яңа алымнарны, яңа мөмкинлекләрне асырга һәм кулланырга тырыша. Әмма ләкин кайһы бердә ата-әсәләрнең бuna хата караш дип әйтһәм дөрес булыр. Аркаһында кайһы бер балалар үзе теләгән халәтләрен аса алмай кала. Я булмаһа үзләренә теләгән һөнәргә юл һалынмай кала мәктәп һәм балалар баксаһы сиктәрендә. Бында әлбиттә ата-әсәләрнең дә өлеше бардыр дип уйлыйм. Ягъни улар балалар өчен үзләре хәйлә килеп сыга, ниндидер юнәлештәрдә кайһы юнәлеш буенча ул үсәргә тиешлеге. Бәлки шулайдыр да. Мәсәлән, безнең менә башкорт халык әкияте Әминбәкте генә алып караһак, әле генә мин уны искә алып үттем. Бында ата-әсәһе балаһын алдан ук Әминбәккә һөнәр хайлап куйган. Уны бай хатусы итеп күрергә тели. Һәм шуңа күрә уны калага һөнәр алырга акча биреп юлга сыгарганда һәр вакыт әйтеп киләләр. Бик матур һәм бай хатусы һөнәренә укып кайт дип. Әмма ләкин бала калага баргас, Әминбәк әлеге баягы үзенә охшаган 3 һөнәрдә алып кайта. Уны 3 тапкыр юллана, 3 тапкыр ата-әсәһе акча биреп юлга сыгара. Беренчесендә ул скрипкала, искиткеч уйнарга өйрәнә оста. Икенчесендә матур язырга өйрәнә. Өченчесендә ул шатраш уйнарга өйрәнеп кайта. Әмма ләкин ата-әсәһенә бу һөнәрнең бере лә охшамай. Чөнки улар балаһын ысынлап та бай хатусы итеп күргеләре килә. Бәлки үзләренең көнкүреш хәлләрен яхшырту максатыннан да шулай булгандыр. Һәм бу баланы ысынлап та улар былай итеп яшәп булмай, кеше алдында күренерлек һөнәр алмаганһың дип баланы ваз кисәләр. Караван башлыгына хатып җибәрәләр. Әмма ләкин бала ошо алган һөнәрләрен тормыш катмарлыктарында куллана ала. Һәм адактан әсәләренә рәхмәтле булып, ошо уга һөнәр алуга мөмкинлек тудыргандар өчен янына үзе батша булып киткән әсәләрен сакырып ала. Гомер буе бәхетле һәм рәхәт тормышта яшәйдер. Шуңа күрә бында әйтер идем, һөнәрне ата-әсә хайлаудан гына тормай. Баланың менә ошо һөнәр тормышка алыны кем булып алып сыгаса. Ягъни уның мөмкинлекләренә карап та хәйләргә. Әйе, уның халәтләренә карарга. Бәлки бала укып та сыгар. Атаһы өчен 5кә, әсәһе өчен тырышыр. Үзенең ниндәйдер алдындагы максаттарын да аткарыр. Әмма ләкин һөнәр уның күңеленә һәңеп ултырмаясак, тормышта кәрәген ул тоймаясак. Һәм артабан касандыр ошо үстерүче мәктәпләргә йөргән, үстерүче оешмаларга йөргән бала тормышта үз урынын табырга ярдәм итүче коучтарның клиенты булып китә. Уларга йөри башлай килеп. Улай да бик мөмкин, чөнки күп кенә балалар бына ошо ата-әсәләр уларга күрһәткән юлдан тайпылмас өчен, улар хайлаган һөнәргә яраклашу өчен, уларның булган сыгымдарын нисектер булһа ла кайтарыр өчен, аклау өчен үзенә күрә шундай юлда хайлайлар һәм ничек әйтәйек, бала ниндәйдер кимәлдә үзен насар туя. Нимәгәдер ул өлгәшмәгән кебек туя. Ниндәйдер уның сифаттары үсешмәгән кебек туя. Бүтән бар мөмкинлекләре булганда ла ул үзен кәм туя башкалар алдында. Һәм ошо кәмчелек
Үзенең күңел торышының бик түбән, насар уйдар менән тулы ошо хәлгә лә алып киләдер. Әйтмәйем мин, үзем коллегаларыма карата ла һәм үзем психолог буларак та психологтарга тик шундай кешеләр, шундай балалар гына килә дип. Кемдеңдер тормышында психолог кебек, я булмаһа башка әһәмиятле кешеләрнең фикере, һүзе сынап та юл аса. Кемдер гомер буе ана шундай фикергә таянып, үзенең фикерен аңламай, үзенең теләген аңламай яшәячәк бит. Быныһы ла бары сынлап та. Сөнки әлеге вакытта психологтарга мөрәҗәгать итү мәдәниятен дә без үстерергә тиешбез. Был беренче проблема, икенче проблема, Гөлсәсек Мөбараковна, бына мәктәпкә бары тик укуга гына юнәлткән вакытта без тагы ла мәгарифтең бер аспектын истән онытабыз, ул да булһа тәрбия. Бына нимәне әлеге вакытта тәрбияләргә тиешбез? Бары тик уңыш кагына игътибарды юнәлтеп, нинди эмоциональ яктан бәлки сифаттарды тәрбияләүгә игътибар итмәйбездер. Бүгенге көндә айрыса мөһим. Баланың иң элек күңел торышына игътибар итәргә кирәктер дип уйлыйм. Ул күңел торышы гаиләлә лә, шул ук мәктәп мөхитендә лә барлыкка килә һәм бала үзенең теләктәрен әйтә белерлек, үзенә охшаган һәм охшамаган шөгыльләрне барлай белерлек мөмкинчелекләр тудырырга кирәк. Әлбәттә, мәктәптә һәр төрле бала үзенең теләктәрен әйтеп тә бетермәйдер. Гаиләлә лә һәркем үзенең мәсәлән эшләре, шөгыльләре менән, мәшәкатьләре менән яшәһә, бала асылып та итмәйдер. Шул ук вакытта сынап та менә канәгатьлек тойгыһы дигән күңел торышына йогынты яһаган күренеште, ошо сифатты онытмас кирәк ине. Чөнки әгәр дә бала үзенә сынап та ихлас күңелдән шөгыль таба икән, димәк уның тирә-яктагы иптәшләре лә, тистердәре лә, уның үзенең эшләре лә шуга багышланган була. Уның күңелендә насар уйларга урын калмый. Һәм шөгыльләрне бөтенләй дә ата-әсә хайлавына гына карап бәлки таянырга да кирәкмәйдер. Кайһылыр мәлдә балага ла мөмкинчелек бирергә кирәк, хайларга. Кайһылыр мөмкинлекләрнең дә килеп сыкмавында, хаталануында ла үзенә күрә хабак алырга мөмкинлек бирергә кирәктер. Чөнки без алдан бернисә ысул менән иһәпләп бүткәнбез, балаларга алдан нисек ул булырга тиеш, нисек ул шөгыльләнергә тиеш әйтеп бүткәнбез, баланың бит асылырга ла, уйланырга ла, шул вакытта хаталанырга ла һәм шуннан хабак алырга ла мөмкинлеге калмай. Шуңа күрә монда баланың иң элек күңел торышы турында уйланырга кирәк ине дип уйлайм. Был әлбәттә ябай һөйләшүләрдән дә, укытучы менән укучы арасындагы мөнәсәбәттән дә, ата-әсәләрнең мәктәпкә карата карашынан да тора. Ошонда безнең баягы әйтеп үткән мәдәни алымдарыбыз һалынган була инде. Әгәр дә мәктәп тураһында, я булмаһа укытучылар тураһында катгый карашта булган ата-әсәләр балаларында бернисек тә тәрбияви алымдарга аңгай караш туйдыра алмайдыр. Бала уны күңеленә һеңдерә алмаячак. Ул һәрбер карашка карата үзенең фикерен һәм кире фикерен тудырырга мөмкин бит инде. Шуңа күрә әлеге көндә тәрбия алымдарында ул иң элек бына канәгатьлек тойгыһын булдырудан бигрәк тагы ла шөгыльләренең нимәгә уга сынап та кирәк булуы тураһында, нимә аңлаячак, нимә тормышта алып китәсәк үземә, шул турында ла балама һөйләшү дә, аралашыу да, төрле хабак алырлык мөмкинчелекләр дә булырга тиештер дип уйлайм. Бына бүген әлеге вакытта иң популяр әйтәйек талаптарның береһе ул эмоциональ интеллект булу кешелә. Бына ул ничек тәрбияләнә балаларда? Эмоциональ интеллект ул әлеге лә баягы безнең бала тугандан гына тәрбияләнгән мөмкинлек түгелдер дип уйлыйм. Чөнки ул бала әле әсәнең карынында булгандан алып, әсәнең күңел торышы ничек була, балаһын ничек ул көтә, уның тирә-як мөхиттә уга карата булган йогынтыһын туеп үсеп, һәм бала ошо ниндидер кимәлдә нигез менән бу дөньяга килә бит инде. Һәм әгәр дә ысынлап та ата-әсәһе елмаеп һөйләшә, йылы хәстәрлекле караш менән тәрбияләй ала икән, тәүге көндәреннән үк аралашуга, йылы мөнәсәбәтләргә үзенең бөтен йогынтыһын юнәлтә икән, димәк, был балага киләсәктә лә үзенең һәр сифатын матур кимәлдә, ихлас кимәлдә үстерүгә мөмкинчелек нигез ныклы була. Әгәр дә баланың күңел торышы, рухи ныклыгы, таянырлык мөмкинлеге юк икән, димәк, был ата-әсәләрнең аралашуынан, әлеге баягы мәктәпкә баргандан, я булмаһа балалар баксаһына баргандан гына барлыкка килмәй. Ул бөтенләй мәктәп өйрәтмәй.
Бөтенләй мына бүтән дөньяһы менән бергә, бүтән уның булмышы менән бергә барлыкка килә торган баланы без әлегелә баягы әсә карынында яңа барлыкка килүен тоемлагандан алып уйлана торган, я булмаса унан да алданрак уйлана торган уйдыр дип уйлыйм. Чөнки ата-әсәләр өчен был ысынлап та нык зур аdım, ысынлап та был авыр аdım һәм зур көч талап итә, хәстәрлекле һәм төрле яктан баланың үзенә карата мына башкалар ничек мөнәсәбәттә булуын белү өчен иң тәүге адымдыр дип уйлыйм. Шуннан башланып китә инде. Үзенең өлгеһендә мөгаен ата-әсә тәрбияләй башлый. Әйе, ата-әсәләрнең мөнәсәбәтеннән күбеһе барлыкка килә бит инде. Күбеһе шуннан ярала. Уку гына түгел бит әле баланың тормышында уен да бик мөһим, уның үсешенә йогынты яһай. Кай вакытта ошо уенга вакыт бүлергә лә вакыты итмәй кала укучыларның. Өлкәннәр карашынан, ата-әсәләр карашынан, бүгенге безнең мәшәкатьле тормыш карашынан ысынлап та балаларның уены ул ваемһыз бер уен һәм ваемһыз бер тормыш һәм кабул ителә. Бала менә ошо уенда үзенең тиңдәшләре, тистерләре арасында аралашу мөмкинлекләрен, дөньяны танып белү мөмкинлекләрен аса. Әгәр дә бала менә ошо уенда ничек тә булһа шул мөнәсәбәтләрне құрып қарауға мөмкинчелек тапмай икән, демәк ул тагы ла укырга барганда ла, олыгайгас та, төрле тормыш сынауларында ла авырлыктар кисерәсәк. Шуңа күрә ошо уен исендә менә безнең психологлар бик күп үткәргән тикшеренүләр нигезендә әйтәләр, баланың уены ысынлап та бик авыр, үзе бер төрле яктан матур балага һынау һәм хабак бирерлек мөмкинчелек икәнен асып үтәләр. Шуңа күрә баланың уенына без ваемһыз булмаһак ине, уның ошо уендагы мөмкинчелекләрен асырга тырышсак ине. Әйтәбез бит әле балаларның үсешенә шунда мөмкинчелек һалына дип. Ул үзенә тистерләре арасында ла, үзенең сифаттарына ла ничек үсешергә, ошонан хабак ала, мөмкинчелек таба. Гөлсәсәгем бәрәкәтне бер аҙна самаһа калды. 1 сентябрьгә килһәннән шишәмбенән уку башлана. Кабатлау таблицасын искә төшергәндә нинди кагыйдәләрдә нимәләрдә искә төшерергә кәңәш итәрегез? Ул нык яхшы мәктәптә укып та үзенә белем кәрәкле белем кимәле булмау мөмкин. Нык көчле укытучыларның да был балага тәрбия алымдарын биргәндә бала күңеленә ала алмай, хала алмауы мөмкин. Бында иң элек уның үзенең сифаттары, кешелек сифаттары булуы кирәк. Шәхес буларак ул үзенә нимә алып китә һәм тагы ла рәхмәтле булу тойгыһы. Һәр бер вакыйгага, һәр бер соракка ул ысынлап та был минең үсешем өчен бер осор, үсешем өчен бер нигет дип карарга өйрәнергә тиеш. Тик ата-әсәнең бишлегенә билдә халу өчен уку түгел, үзем өчен нимә алам, нинди фәһем, ул киләсәктә миңа ничек кирәк буласак, бунан миңа нинди хабак буласак дип укыга булсакта без шәхес буларак уны тәрбияләй алдык дип әйтер инек. Зур рәхмәт сезгә кәңәшләрегезгә, хөрмәтле тамашачылар. 1 сентябрьгә әзерлек тураһында Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университеты доценты, педагогика фәннәре кандидаты Гөлсәсәк Сибаева мәгълүматлаштык. Игътибарыгызга зур рәхмәт.